Мен айтып сатайын, конечно. Айтырайын шуынығын. Ие. Рахмет. Үйрек тұтып тұрайын олмана бұлай. Күліп алып еді. Олия, ердем керек. Ау. Сәлем. Сезне уйыныбызда күрүгә шатмын. Таныш булыйк. Мин Олия. Сезнең ярдәмчегез. Сорауларыгыз булса, миңа эндәшә аласыз. Хәзер мин сезгә барысын да аңлатам. Сезнең турында түбәндәге мәгълүмат таптым. Ильяс Минхажев, Мингазов кавер төркеме әгъзасы. Сәхнә буенча микрофон тотып сикереп йөри. Рузель Зиятдинов, Мингазов кавер төркеме әгъзасы. Сәхнә буенча баян тотып сикереп йөри. Уйыныбызны башлап җибәрәбез. Миндә сезнең турында бик күп мәгълүмат бар. Шулай ук интернет киңлекләрендә кешеләр язган яки сез әйткән сүзләрдә. Бу сүзләрне үзегез турында дип уйласагыз, мин дияргә һәм лайк күрсәтергә. Сезнең турында түгел дип уйласагыз, мин түгел дип җавап бирергә һәм дизлайк күрсәтергә кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Сезнең җавапларыгыз туры килергә дә мөмкин. Арслан. Сен айтқан әлем, что ли, Арслан? Арслан кебек уйнайсың. Арслан кебек. Мен айтып сатайын, конечно. Айтырайын шуынығын. Мин түгел. Минем уйлауымша, Бұл Ильяс болырға тиіс. Мин түгел, дизлайк. Мен түгел, дизлайк. Икіміздің бірісейін, точно. Җавап экранда. Ау. Уйыныбызны дәвам итәбез, арсланнар. Чираттагы сорау. Матурмалай. Кайда ишеткән барбы сезне? Минем социаль шелтерләрдә бардыр берәр комментарийда шундый сүз. Минем турдадыр бәлки. Мин уйлыйм, бу минем турыда. Лайк. Икегез дә лайк куйдыгыз. Ә җавап берәү генә. Ихтибар. Дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Сәләмәт булып, алдағы көннәрдә дә зур сәхнәләргә чыгарга язсын. Алдағы көн. Таныш менә. Таныш күргән бар кебек. Миндә бар шикелле, синдә бар имсә. Әйдә икебездә дә булсын. Бер генә җавап шинде. Шул ялгышмаска. Лайк. Лайк куябыз без. Куям дизлайк. Җавап экранда. Ниһаят, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Күлмәгән килешеп тора үзең. Юк, пока җавап бирмим. Дөрес кумаган. Күлмәгән килешеп тора үзеңә. Мин дизлайк куям. Ярар, мин лайк куям. Афарин. Җавап экранда. Дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Әнигә кавер. Үз җырларыгыз кайчан булачак? Дизлайк. Лайк. Дөрес җавап экранда.
alga taба ko'chamiz. Video шәп, трек юк. Дизлайк. Күргән юк буны. Миңа калса шулай юк. Дизлайк. Һәм җавап экранда. Хәтерләмим дә. Бу сезнең социаль челтәрләрдә баян тотып төшкән бер видеогыз астында язылган. Дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Сиңа бик тә килешә, Миләүшә. Лайк. Сиңа Насың хәтерлим шикеллерәк, да? точно? Белмим. Алайса, юк. Как будто миндә дә булган шикелле ул сүз. Ну, лайк куялайса. Да? Сиңа бик тә килешә. Дизлайк. Булсын. Дөрес җавап бирдегез, булдырдыгыз. Дәвам итәбез. Соңгы комментарий. 2 сәгать буе бер дә ял итмичәс безнең күңелгә ял бирде. Без синең белән горурланабыз. Алдагы чыгышларыңда да зур уңышлар сиңа. Сәламәт булырга язсын. Дизлайк. Лайк. Җавабыгыз дөрес. Бу турыбыз тәмам. Беренче турдан соң исәп. Ильяс 8 балл, Рузәл 5 балл. Дәвам итәбез. Минем программада хата чыкты. Сезнең өчен берничә шәхеснең сурәтләрен әзерләдем. Ләкин хата аркасында аларны шәүлә каплады. Сезгә бу кешеләрне танырга кирәк булачак. Бер дөрес җавап 2 балл. Бу турда сез миннән ярдәм сорый аласыз. Окей, Алия, кем бу сүзләрен ишеткәннән соң мин сезгә мәгълүмат бирәчәкмен. Әмма бу очракта дөрес җавабыгыз өчен сез бер генә балл аласыз. Уеныбызны башлыйбыз. Рузәл, беренче сорау синең өчен. Бу кем? Бу ханым, да? Ханымга ошаган. Я Нәрсә тотып торасың? я бала, я чәчәк тоткан. Миңа калса, бала миңа калса. Авыр сорау. Ярдәм сорый. Алия, ярдәм кирәк. Бу дөнья күләмендә танылган татарлар исемлегенә кергән шәхес. Безнең өчен ул һәрчак беренче. Бер дә ярдәм булмады. Я бу Ират бу. Ират. Син мине нарушно бута утырма, я. Юк, инде. Юк, хатын кыз. Юк, уйш, менә күрәсеңме, өстә чәчләре ничек менә абыйга ошаган. Чәчләре абыйга шаган? Ну, белим. Кайсы абыйга? Хатын кыз булгач бит инде чәчләре бит инде. Шәүлә булганга күрә шулай микән? Бәлки шулайдыр әйе. Алия, ярдәм кирәк. Бу җырчы. Төшәрче. Дөнья күләмендә танылган татар җырчысы. Авыр. Алияның исемен әйтәсеңме кем икәнен? Әйе, Хатын кызмы, ул Иратмы? бөтен нәрсәне әйтеп бетерәм бит инде. Ярар, синеңчә булсын. Бу хатын кыз. Хатын кыз. Алия, ул татар эстрадасы белән бәйлеме? Бүтән берни әйтмим. Әйтмәсәң. Әйдә, безнең бит инде берничә вариант бар. Әйтеп чыгыйк. Син не бармасын. Мин башлыйм, син дәвам итәрсең. Капканы әйт, мин алайса дөрес җавап бирмәдем. Җавапны мин Рүзәлдән кабул итәм. Әйе, дисең әйт, мин әйтәм, мине кабул итәм. Ләре хатын булган мөмкин. Бер. Алия, мин уйлыйм, Әлфия Авзалова дип. Дөрес җавап экранда. Ага. Әйе. Рәхмәт. Бала тоткан булды бу. Дәвам итәбезме?
Ильяс, синең чират. Мен ойлаймын, бұл Фердоус Тимаев деп. Мұнда бит мені білгілі кім екені. Несіға мен ашындайлар ләгі ал. Жоқ, енді нек ауыр бит, ауыр сұрау. Жоқ, мен сразу бердім. Үйрек төтіп тұрайын ол мәне бұлай. Айы. Аңлашылды. Жауап экранда. Афарин. Уйыныбызны дәвам итәбез. Рүзәл, синең чират. Алия, менің ойлауымша бұл Элвин Грей. Радик Юлиакшин. Қайтырсың мен ғой. Афарин, шыннан да дөрес жауап. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Шеше шаған. Ну, шаған істеген. Хәния апа. Ильяс, синең жауап. Алия ярдәм кирәк. Жоқ, айттым бұқайын. Айда сразу не болсын, жауап болсын. Хәния апа, Фәрхия. Ярдәм кирәкмиме? Жоқ. Ярар, синеңчә булсын. Жауап экранда. Айс. Киләсе шәүләне экранга чыгарам. Рүзәл, Қай көрген барым. Алия, ярдәм керек. бу кеше чәчәкләр турында җырларга ярата. Шешеклер турында. Мен ойладым, но шамаған. Алия, Айдар Галимов түгел микән? Җавабыгыз шулмы? Жауап шул. Һәм бу дөрес җавап. Шәп. Алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сурәт экранда. Марат Мифтахов түгел микән? Алия ярдәм кирәк. Соңгы арада нинди генә чарага барсаң да, аның көйләрен ишетәсең. Алия тагын бер ярдәм кирәк. Бу композитор. Бұл парап тұрсың көзіне бұтына барып. Да. Композитор соңғы арада бик еш башқарылып жатыр. Так. Бұл мен түгел екенсің. Композитор бұл арасында нешелер дегенсің? Evet. Бір абдур шекілесін кәне. Күліп алайық. Ну, айда ойлап қарайық кімдер біздің бар композиторлардан. Ильназар, Айдар Абайтбаев, Давлян. Бұл түгі самый түгі. Татар эстрадасында шулай популяр жүруші композиторлар. Мен айта аламын. Шеші де бар бит анау. Шеші де бар бит анау. Ол бізге орт білен қарап тұрған шекілі. Міне шулай шекілі кебекей. Сәхна тияқта шекілі. Так, ну... Айта алмаймын. Эх, күпме генә ярдәм итсәм дә, җавап табылмады.
Кем әлі бұл деген? Елмеріңіз Бу турыбызда тамам. Икенче турдан соң исәп. Ильяс 4 балл, Рүзәл 3 балл. Уеныбызны дәвам итәбез. Хәзер инде сезнең турында мәгълүматны мин түгел, сез үзегез бирәчәксез. Каршыгызда сораулар. Алар 3 төрле категориягә бүленгән. Шәхси тормыш, иҗат һәм фәлсәфә турында. Шәхси тормыш турындагы сораулар өчен сез 3 балл, иҗат турындагы сораулар өчен 2 балл, ә фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 балл ала аласыз. Категорияны шамалап сайлагыз. Ильяс, кайсы категорияны сайлыйсың? Мин алам уртадагысын. 2 баллык сорау экранда. Кавер өчен җырларны сайлау һәм язу процессы ничек бара? Без татар эстрадасында булган барлык артистларның хит җырларын үзебезнең репертуарга алабыз. Инде хит җырларын без ничек аңлыйбыз? Инде татар эстрадасында бит инде радиоларда, барлык социаль шелтәләрдә безнең аудитория тыңлый торган җырларны үзебезнең башыбызга сеңдереп, инде егетләр белән күрешеп, репетициядә инде әкрен-әкрен генә шулай тыңлый башлыйбыз шул җырларны. Һәм кайсы безнең күңелгә яхшырак, ныграк ята, шул җырны без инде үзебезнең репертуарга алып, әкрен-әкрен генә шул репетициядә шул җырга кавер ясый башлыйбыз. Җавабың өчен рәхмәт. Рүзәл, синең чират. Олияйда мин 3 баллын алам. 3 баллык сорау экранда. Бентта иң катлаулы кеше миңа төрле вакытта төрлечә кәефтән тора дип әйтик. Тулырак җавап бирсәм. Күбесенчә гитарист безнең Денис булсын. Аның катлаулыгы Ношарлыкта түгел, ношарлык белән катлауламый, үзенең аның характеры шундый. Аның белән килешергә генә кирәк һәм ничек бар шулай кабул итәргә генә кирәк. Җавабың өчен рәхмәт. Дәвам итәбез. Ильяс, категорияны сайла. Әйдәгез шулай ук 3 баллны алабыз. Эштә бергә иҗат иткәндә эрләшүләр еш буламы? Ни аркасында? Гомумән төркем белән эшләгән вакытта безнең теге дус, теге русча әйткәндә брат дигән әйбер булырга тиеш түгел дә ул. Теге эш вакытында безнең бар безнең эшмәкәрләребез һәм эшләгән вакытта була инде анда әйберләр, була эрләшүләр, аңардан башка булмый. Ләкин шуңа карамастан без һәр вакыт менә 6 ел эчендә мин газ төркеме ничек дус тату булып яшәде һәм шулай ук без шулай бер-беребезне хөрмәт итеп мәҗлесләрдә дә һәм гомумән көндәлек көндә дә без бер-беребезне шулай дус буларак та, туган буларак та һәр вакыт хөрмәт итеп йөрибез. Бу бик шәп, ләкин нәрсә аркасында әрләшәсез? Аны инде искә төшсәң, ул инде эрләшү дип әйтә алмыйм мин аны. Ул теге Эш процессы гына инде ул. Процессы ул теге бәләкәй нәрсә генә ул теге менә әйтәбез бит, мәсәлән, безнең гитарист менә була шундый йокысы туймагандыр бәлки кешенең менә әзрәк эрләшү була. Була инде тавыш чыгарып, алай эрләшкән юк безнең. Ни аркасында дигәндә дә менә алай теге бу сорауга да төгәл җавап бирә алмыйм, чөнки безнең гомумән теге андый теге катлаулы эрләшү булганы юк. Алга таба да шулай дәвам итсен. Искиткеч. Чираттагы сорауны сайлагыз. Олия. 2 балны алып карыйк әле кызы өчен.
Қайсы каверні ең оңышсыз деп сойлайсың? Қазір айтам. Дұрыс жауап берермін деп ойламаймын, но мен сойлайым құшақлама яратмыша жырын. Сен ихлас идің ме? Ол жырын айтканда ма? Әйе. Бәппеген. Енді. Жауабың үшін рахмет. Давам етеміз. Айдагыз іш бал болсын. Фанат қызларының иқтибары көп мәм. Алар білән ешік аралашасыз. Фанат қызлар әз деп айта алмайым. Алар білән ешік аралашам шул социаль шілтерлерде алар мен язылар Бәйде көрушіп деп. Ну, алайда язғанлары бар, язылардан, дәки мен Көрушмін деген. дәки мен көрішмеймін. Мен ғырман дек күштігі. Шул біз социаль шілтерлерде аралашабыз деп, алар меңа язылар Ильяс әфәрин, бұлдырас деп, олға таба ошлар деп язырға мүмкіндер. Мен енді өш ширатымда өзімнің шексіз рахматымны білдірем. Шул ғана. Бірер қызға көз салғаның бар мысың? Бар еді, уақытым Бар һәм болашақ деген. Қызарып кеттің. Менә бу юлы ихласлыққа ышанам. Давам етеміз. Шираттағы сұрауны сайлағыз. Алия, мен бітейме? Әйе. 3 бал. Түркімігізде ең көп идеялар кімнен келе? Менің ойлауымша, біздің идеялар көбісінше тұрайын деп, міне шол біздің гитаристіміздан деп ойлаймын, Денис. Денис бұл тапшырудан соң бик популяр шәхескә әйләнәчәк Амин. ахыры. Искиткіш, рәхмәт. Сезнең турындағы мәгълүмат яңартылды. Бүгінгі ойыныбызда жеңүче Ильяс. Құтлыйм. Ойыныбыз тәмам. Рәхмәт сезгә. Алма бірлі, алма шешек өттірілі, башқаларға көзді салым сені көргеннен бірлі. Алма ғашлары, сайры санды ғашлар, сайры сағындыра башлады. Алма ғашлары, сайры санды ғашлар, сайры сағындыра башлады. Сайры сағындыра башлады.